Бисмиллаһир рахманир рахим. Миһербан һәм мөхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән игътибарыгызга бөек ислам тәгълиматына багышланган Башкортстан татарлары милли-мәдәни автономиясенең нәүбәттәге программасын тәкъдим итәбез. Уфа баш калабызның мәгънәви һавасын җанландырган, йөрәкләребезгә дәрт, калебләребезгә куәт биргән күркәм вакыйгалар хакында бүген сезләргә бәян итәчәкбез. Хәбәрегез булсын ки, шушы көннәрдә Татарстан Республикасы Премьер-министр урынбасары, Бөтендөнья татарлары конгрессының Милли шура рәисе Васил Габделгаяз улы Шәһразиев республикабызга килде. Бу утырышны Бөтендөнья татарлары конгрессының Башкортстандагы рәисе, Ихлас мәчетебезнең имам-хатыйбы Альфред Әмир улы Дәүләтша ачып җибәрде. Хөрмәтле тамашачылар, галиҗәнап Васил Шәһразиев апрель аенда булган Башкортстандагы очрашулар һәм йөрәкләребезнең иң нечкә кылларын чирттергән матур вакыйгалардан үзенең чыгышын башлады. Без былтыр Уфада, Башкортстанда Башкортстанның 100 еллыгы бәйрәме чараларында күп кенә чаралар үткәрдек һәм безнең иң мөһиме, иң кирәклесе дип әйтәбез инде, республика күләмендә Рөстәм Нургали улы Миңнеханов белән зур делегация монда Уфага килеп, хактан да 2 көн эчендә зур гына чаралар, очрашулар үткәрдек һәм иң теге бөеге инде, күркәмлесе булганы ул безнең Татар Нур театры каршында Габдулла Тукай һәйкәле ачтык. Хактан да безнең ике җитәкчебез Радий Фаридович һәм Рөстәм Долгаевич кулга кул тотышып, Башкортстан белән Татарстан, башкортлар белән татарлар һәм бүтән милләтләр шундый дус, матур, бердәм булып яшәп, үзебезнең Рәсәй илендә горурланып, үрнәк булып яшәргә тиеш дип әйттеләр. Олуг Ватаныбыз Русиянең президенты Владимир Владимир улы Путинның тәкъдимнәренә таянып, бу елда Җиңүнең 75 еллыгы нинди фазыйләттә, нинди әзерлектә үтәчәге хакында Васил Гаяз улы әнә шулай бәян итте. Ул сугыш афәте кешелек дөньясында һичбер заман котыла алмаслык кадәр зур афәт булуы хакында сөйләде һәм дә халкыбызның авыз җәүһәрләрендәге җырларда Һичбер заман без җиңелмәдек, җиңелмәбез дә инде, дигән фикерне гәүдәләндерде. Быел инде егерменче ел безнең бик зур вакыйгалы еллар. Аларның иң беренчесе инде ул Бөек Ватан сугышының бетүенә 75 ел. Хактан да безнең националь лидер Владимир Владимирович бу 75 еллыкка бик зур игътибар белән карый. Хәзер инде менә кичә үзегез карап торгансыздыр, телевидениедән дә, интернеттан да Израильдә Холокост турында ничек ул вакытта булган, нәрсәләр булганын. Ләкин, ләкин аңа хәтле без барыбыз да күрдек, дөнья күләмендә кайбер дәүләтләр, кайбер җитәкчеләр шушы Бөек Ватан сугышының тарихын ныклап, бозып, кире язмакчы булалар. Һәм күреп торасыз инде, Польша ягыннан да, Америка ягыннан да, бүтән ил якларыннан да менә ничек итеп инде Советлар Союзының солдатының менә шу бөек җиңүгә килгән иң зур байлыгын, аның батырлыгын юкка чыгарып, бүтәкләргә күрсәтмәкче булалар. Шуңа күрә менә безнең төп быел бурыч, үзебезнең татарлар ягыннан, Рәсәйдә яшәүчеләр ягыннан, шушы Бөек Ватан сугышы елларында булган бөтен геройлыкларны, ул тылда булганмы, бөек сугыш юлларында булганмы, концлагерьда булган булганмы, шуңа күрә без менә үзебезнең шушындый бөек татар шәхесләрен табып, язып, күрсәтеп, бакыйлыкка киткәннәрме, бүген исәннәрме, Шуңа күрә аның белән горурланып тагын бер кат Рәсәй күләмендә бүтән илләрдә күрсәтергә. Ни өчен дип әйтәм, бүтән илләрдә дип, менә без әйтәбез инде, татар халкы ул 8 миллионда без халык дип әйтәбез, төрле саннар әйтәләр инде, ләкин 5 миллионда 300 меңе Рәсәйдә яши, калганнары чит илләрдә яши. Безнең Украинада да бар, Белоруссиядә дә бар, Төркиядә дә бар, Америкада да бар, Австралиядә дә бар. Шуңа күрә менә безнең төп бурычлар конгресс ягыннан, конгресс ягыннан аларга барып җиткерергә, ул бер генә көн булырга тиеш түгел, 9 майда гына, ә ел буенча менә безнең бөек халыкның бөек батырлыгын күрсәтү турында. Менә без әйтәбез инде Советлар Союзы геройлары турында дип әйткәндә дә, әгәр дә Советлар Союзы вакытын алсак, ул вакытта сан буенча, Советлар Союзы герое саны буенча татарлар булган 4нче урында. Урыслар, украинецлар, белоруслар һәм аннары татарлар. Ә бүгенге Россиядә без икенче урында геройлар саны буенча. Шуңа күрә менә шуннан алып карасак та. Шул ук вакытта безнең һәрбер төбәктә, һәрбер җиребездә үзебезнең геройларыбыз бар. Менә безнең былтыр инде Башкортстанда ханымны күрәм, бөек татар улы Фатих Кәримгә 110 ел булды. Бөек Ватан шәхесе герое анда һәлак булган, Калининград өлкәсендә җирләнгән. Менә шундый матур итеп музей ясадык. Шуңа күрә менә ул да безнең бергәлек. Менә безнең бүгенге очрашудан соң конгресс ягыннан елда үтә торган төбәкләрдә очрашу башлана. Хөрмәтле тамашачылар! Татар халык шагыйре Ринат Харис үзенең иҗадында болай дип яза, Җирнең кагылган саен кубыла, коела ярчыгы, катламнары арасыннан татар чыга, татар чыга дигән. Бу хакыйкатьне куәтләп, бөек ислам галимнәреннән булган Җәләлетдин Руми Мәүлана хәзрәтләре болай дигән, Дөньяга килеп тә хакны белмәгән, тарихны укып та гыйбрәт алмаган синең дә гамәл дәфтәрең төрелер бер көн, урының җәһәннәмдә җәелер бер көн, дип яза. Бу уңайдан Татарстан Республикасының оешуына 100 ел уңаеннан Татарстан Республикасында нинди әзерлекләр, нинди гайрәт ителгәне хакында Васил Габделгаяз улы шулай диде. Татарстанның 100 еллыгы, шуңа күрә без аңа ныклап, төпләп әзерләндек, эшләрне алып барабыз. Шуңа күрә менә бу бит инде хәзер Татарстанда гына түгел, күп кенә милли республикаларда 100 еллык китте. Былтыр Башкортстанда булды, быел Татарстанда, Чебоксарда, бөтен нәрсәдә һәм инде безнең 2030 елда Мордовиядә бетә. Ул соңгы республика итеп кабул ителгән. Алар бүген үзләренең 90 еллыкларын үткәрәләр. Шуңа күрә без иң беренче стартны бирдек 19 декабрьдә. 2600 кеше, без конгресс ягыннан 600 милләттәшне, хезмәттәшне чакырып, башта без үткәрдек үзебезнең форумны, һәм форумга килгән хезмәттәшләр инде шушы чарага керделәр, һәм без үзебезнең тарихны күрсәттек. Ләкин без һәрвакытта да әйтәбез, без бөек халык, безнең тарихыбыз 100 ел белән генә бетми. Безнең тарихыбыз бара 1000 еллап артык. Менә безнең 2022 елда Рәсәйдә, Татарстан территориясендә исламны кабул иткәнгә 1100 ел була. Һәм безнең инде оештыру комитеты ясадык, мин аның рәисе. Хәзер без менә 2022 елга 1100 еллык шушы вакыйгага әзерләнә башладык. Шул ук вакытта 2005 елда без бөек Казаныбызның 1000 еллыгын үткәрдек. Тагын бер шәһәр Алабуга үзенең 1000 еллыгын үткәрде. Шуңа күрә бу 100 еллык менә Татарстанның, татар халкының үткән тарихыннан соңгы 100 еллыгына. Ләкин бу 100 еллыгы безнең өчен динамика ягыннан аңлау буенча, эшләүләр буенча зур омтылыш биргән еллар. Һәм хактан да без инде менә 19 декабрьдә аны күрсәттек. Бүгенге көндә безнең 1800 чара каралган. Көн саен Татарстанда 6 чара үткәрә без инде. Һәм иң беренче шушы котлауларны башладык без 1 январьда төнге 10 минутта. Безнең беренче балабыз 100 еллык Татарстан күләмендә инде тормышка килде. Аннары инде парлар, гаиләләр берләштерәк башладык, аларга регистрация ясап, шуңа күрә менә шушы январьда инде күп кенә менә бала туулар белән, браклар төзүләр буенча бөтен нәрсәләр эшләдек. Һәрбер муниципаль, һәрбер безнең министерство, ведомстволар ул эшне алып баралар. Һәм шул вакытта әйтәсем килә инде, хәзер безнең коллегияләр бара министерстволар ягыннан һәм районнарда, шәһәрләрдә булачак сессияләр, без күп кенә тарихны шунда күтәрәбез. Һәм инде үзебезнең дәүләт ягыннан без дәүләт бүләге, медаль ясадык. Ул Татарстанның 100 еллыгына багышланган дип атала һәм бөек шәхесләргә менә 19-нда 20 кешегә иң беренчене Минтимер Шәриповичка биреп, аны башлап җибәрдек. Шуңа күрә чаралар шундый күп, аларның безнең өчен төпләре дип әйтәм инде. Беренчедән, без 21 мартта үткәрәчәкбез авыл эшмәкәрләре форумы. Татарстанның 100 еллыгы дигәндә безнең инде иң зур өч чара була. Аның беренчесе 27 майда. 1920 елда Мәскәүдә карар кабул ителә, ТАССР оештырабыз дип, шуңа күрә ул безнең туган көннең беренче датасы дип әйтәбез инде. Без аны төрле форматларда үткәрәчәкбез. Ул безнең китәчәк инде законодательный яктан, шуңа күрә без пока уйлыйбыз 27 көнне Дәүләт Советының киңәйтелгән утырышын утырта үзгәртәбез дип. 26-лары, 25-ләре фән кешеләрен, безнең ветераннарны җыеп, бөтен нәрсәләр белән зур тантаналы утырыш булачак. Шуңа күрә күбесенчә республика күләмендә үтә һәм инде без кешеләрне чакырабыз бүтән җирдән дә. Икенче дата инде ул 25 июнь. 25 июньдә безнең инде Татарстанда Временное правительство дип әйтәбез инде, Казан карарны кабул итә дә һәм хөкүмәт төзи. Шуңа күрә безнең күп кенә чаралар булачак инде 25 июньдә. Бөтендөнья татарлары конгрессының Милли шура рәисе Васил Габделгаяз улы тагы да әнә шуларны ассызыклап үтте. Бөтен кешелек дөньясының иң глобаль, иң зур афәте ул ярлылык һәм хәерчелек, гыйлемсезлек һәм наданлык һәм динсезлектер, диде. Бу җәһәттән Татарстан Республикасында дин әһелләренең алдагы форумы хакында һәм аның асыл максатлары хакында да сөйләп китте. Безнең 5 июньдә дин әһелләре форум булачак. Ел саен 1100 дин әһелен җыеп без шундый зур форум үткәрәбез президент белән. 6 июньдә Изге Болгар җыены булачак. Аңа хәтле инде без әйтәбез, уразаны 24 апрельдән 23 майга хәтле булачак. Бөек ислам галимебез Ризаэтдин бине Фәхретдин үзенең иҗадында шулай дип яза, Мәртәбәле кешеләре булмаган милләт бәхетсез, галимнәрен оныткан милләт көчсез, әдәбияты, сәнгате булмаган милләт рухсыздыр дип язды. Бу җәһәттән Татарстан Республикасы ның беренче президенты Миңтимер Шәймиев әнә шулай дияр иде. Сабантуй ул халкыбызның әдәбиятын һәм мәдәниятен саклауның иң көчле ысулы дияр иде. Бу җәһәттән Васил Габделгаяз улы Ватаныбызның төрле төбәкләрендә һәм чит илләрдә планлаштырылган Сабантуй бәйрәмнәре хакында үзенең фикерен әйтте. 7 июньдә безнең Ташкентта беренче тапкыр Азия, беренче Азия Сабантуе булачак. 13 июньдә булачак Болгариядә, Софиядә Ауропа Сабантуе. 20 июньдә булырга тиеш Казанда Сабантуебыз, 27-сендә федераль авыл Сабантуе була һәм 4 июльдә Мәскәүдә федераль шәһәр Сабантуе булачак. Шуңа күрә һәрберсендә без инде үзебезнең флагны күтәрәбез. Флаг дигәндә без шундый карар кабул иттек. Без үзебезнең юбилейный флагны ТАССРның ясадык. Ул бик матур килеп чыкты, ул официаль теркәлеш үтте. Шуңа күрә менә без икенче атнада Улан-Удэга аны үзебез белән алабыз һәм Рәсәй буенча ТАССРның 100 еллык флагының эстафетасын ясыйбыз. Һәрбер өлкәдән килгән вәкил үзенең анда элмәсен эләчәк һәм безнең әйтәбез инде 80 ләп өлкәдә татар оешмалары бар. Шуңа күрә герб белән, исеме белән шушы ТАССРның 100 еллыгына ясалган юбилейный флагка үзенең табличкасын, элмәсен элеп куябыз. Аннан кайткач та ул Татарстан буенча булачак, 45 муниципаль районнан, һәм аны без җибәрәбез чит илгә, безнең исәпләр буенча. Әгәр дә 80 Рәсәй күләмендә булса, 45 үзебездә булса, 25 ләп чит илдә булачак, шуңа күрә 150, 160 менә шу элмә табличка килеп чыгачак инде, татарлар кайда күпләп яшиләр һәм нинди анда безнең оешмалар бар. Шуңа күрә без аны шулай итеп тарихка калдырабыз. Шушы флаг эстафетасы вакытында халыкны җыеп, сөйләшеп, рухландырышып, алар каршында бурычлар да куячакбыз. Әле 1919 елның декабрь аенда Татарстан Республикасының 100 еллыгы мөнәсәбәте илә башлангыч чараларда Рөстәм Миңнеханов әнә шулай диде. Җан исәп алу мәсьәләләре бик мөһим һәм тормышыбыз аларга шулкадәр нык бәйләнгәндер, диде. Безләргә башкаларныкы кирәкми, ләкин үзебезнеке саналган булсын, диде. Бу сәбәптән Васил Габдулгаяз улы үзенең нәсыйхәтләрен безләргә ирештерде. Һәм безнең өчен бик мөһим вакыт инде ул октябрь. Җан саны алу, халык саны алу, шуңа күрә без әйтәбез, Рәсәй күләмендә 5 миллион да 300 мең кеше, Татарстанда 2 миллионнан артыгы, Башкортстанда 1 миллионнан артыгы, безнең Идел федераль округында без 4 миллионлап татар яшибез. Калганнары Рәсәй буенча, шуңа күрә күп кенә, күпләп яшәүче инде Свердлов өлкәсе, Төмән өлкәсе, андыйлар да бар. Шуңа күрә анда да, анда да барыбыз да шушы халык саны алган вакытта без эшләячәкбез һәм безнең президент әйтә: Безгә кешенеке кирәк түгел. Ләкин һәрбер татар саналган булырга тиеш. Шуңа күрә менә шуның белән эшләячәкбез, матур итеп. Халык шагыйрьләребезнең берсе, Туган тел ул тәмле тел, туган тел татлы тел. Тәмле дип телеңне йотма, туган телеңне онытма, дип нәсыйхәт итәләр. Бу җәһәттән Васил Абделгаяз улы туган телебезнең әһәмияте хакында һәм аның саклау ысуллары хакында да тәкъдимнәрен безләргә ирештерде. Чөнки бер телдә сөйләшкәннәр түгел, бер нияттә булганнар гына максатларына ирешер, диде. Бу җәһәттән ошбу гамәлләребездә иминлеккә берләшеп кавышыйк, диде. Менә инде Конгресска тиздән 30 ел булачак. Эшли башлаганга төрле вакытларны үттек. Но аңа да карамастан, һәрвакытта да бердәм булып, бергә булып, милләтне саклар өчен ныклап, тырышып, бергәләп эшләдек. Һәм әйтәсем килә инде, менә кайвакытта әйтәләр, ә сез былаймы, сез былаймы дип, мин һәрвакытта да әйтәм. Безнең Конгресс үзен эшен устав буенча алып бара. Устав ясалган Рәсәй Конституция буенча. Шуңа күрә без һәрвакытта да эшлибез закон кысаларында. Безгә бер яктан да претензия юк, чөнки безнең бөтен эшләгән эшләребез Рәсәй законнары буенча, оешма эшләре буенча, бөтен нәрсәләр белән эшлибез. Шуңа күрә безнең теге куркып, посып, теге чоланда гына очраштырган андый чараларыбыз да юк, эшебез дә юк. Без андый халык та түгел. Шуңа күрә күңелебез киң, дуслыгыбыз зур. Әле мин монда килгәнче, өченче көн үзебезнең конгресс бинасында башкорт корылтай вәкилләре белән очраштым, аларны чакырдым, килделәр. Үзебез дә хайран булып, беренче тапкыр шундый очрашу булган икән. Шундый дәртләнеп килделәр. Менә безнең Татарстанда яши торган башкортларның җитәкчеләр карасыннан премьер-министрның урынбасары буларак та, Милли шура рәисе буларак та миңа бу очрашу бик кирәк иде. Һәм мин алардан сораганда, менә ничек, мин Чаллыда эшләгәндә белә идем, мин безнең теге халык дуслыклы йортлары булгачтын, анда башкорт җитәкчеләре белән, бөтенесе белән без бик матур эшләдек. Мәктәп тә бирдек, балалар бакчасылары да бирдек, автобус та бирдек, бөтен чараларга да чакыра идек. Шуңа күрә республика күләмендә булганда менә килделәр, шундый шатланып, һәм менә әйтәләр инде рәхмәт сүзләре һәрбер главага, ниләргә, эшләгәннәргә. Безнең ди монда ди рәхәтләнеп ди теге каймакта яшәгән кебек яшибез ди. Башкортстанга да барабыз, монда чараларны үткәрәбез. Әгәр дә бусына килсә, главага керәбез. Бусы булганда мондый. Шуңа күрә безгә кул гына сузып, әйдәгез, әйдәгез генә дип торалар ди. Шуңа күрә әгәр дә мин әйтәм, тәкъдимнәр булса, фикерләр булса, теләкләр булса, әйдә әйтегез, безнең менә корылтай белән, Башкорт корылтарай белән Бөтендөнья татар конгрессы бергә кулга кул тотышып эшләргә тиеш. Чөнки әгәр дә менә ике республика границалар булмача ике халык бергә эшләсә, безнең мөмкинлекләр дә Территория ягыннан да, халык саны ягыннан да без шундый күп булачакбыз һәм һәрвакытта да үрнәк булабыз. Шуңа инде менә бу очрашуга мин бик шатмын. Хактан да бүгенге җомга көннәрендә иртүк кайберләребез моннан гына килде, кайберләребез килде чит районнардан да, йөзәр, ике йөзәр, бәлки күбрәк километрлардан да. Шуңа күрә бик зур рәхмәт. Яшьләребез, балаларыбыз, безнең алтын нәселләребез киләчәгебезне дәвам итәчәкләр. Менә шушы хакыйкать, менә шушы дөреслек хакына без һәрвакыт үзебезне корбан итәргә әзер булырга тиешлебез. Шушы фикерләрне тагы да куәтләп, Васил Габделгаяз улы киләчәктә яшьләр белән эшләвебезнең фазыйләте хакында да ассызыклап китте. Һәм менә әйтәсем килә инде, без былтыр очрашкан вакытта да карап торабыз, без эшлибез, һәрвакытта да алга барабыз. Яшьләр дигәндә, безнең кайбер өлкәләрдә инде яшебез дә бара, ләкин аңа да карамастан, ул авторитетлы кешеләр безнең стройда кала инде, теге армейский термины белән әйткәндә. Ләкин бүгенге көндә без инде алга карап, хәзер яшьләрне алга чыгарабыз. Шуңа күрә безнең безнең былтыр Ауропада конференция үткәргәндә, җитәкчеләрне җыйган вакытта, анда Флүр әфәнде безнең рәис, аның урынбасарлары итеп без төпле апаларны, абзыйларны чыгармакчы булган идек, ләкин аларның төпле дигәндә теге яшь белән дә инде алар төплерәк иде. Ләкин алар барсы да самоотвод алып, юк ди, без ди инде ди читтән карап торыйк ди, безгә ди эшләгән вакытлар булды инде ди. Әйдәгез яшьләрне алга чыгарыйк, әле без исән-сау булганда, мөмкинлегебез булганда, әйдәгез яшьләрне өйрәтик дип, шушы Ауропа конференциясендә аның урынбасарлары итеп без яшьләрне, алар яшьләрне сайлап куйдылар. Менә шушы вакытта инде без Башкортстан дигәндә дә үзебезнең җитәкчеләргә дә, вәкилләребезгә дә һәрвакытта да бик зур рәхмәтле. Һәрберебез үз вакытында куелган бурычны, милләт буенча эшләүне җанып, вакытыбызны теге кызганмыйча, кайвакытта гаиләләргә дә, үзебезнең сәламәтлеккә дә зыян китереп эшләдек. Алар өчен бик зур, бик зур барыбызга да рәхмәт. Һәм инде менә без быел тәкъдимнәрне дә карап, үзебез дә карап, консультация аларганнан соң Альфред әфәндене инде үзебезнең монда вәкил итеп, тәкъдим итеп куйдык. Әкрен генә, матур гына итеп эшләп китте. Шуңа күрә без караватта әйтәбез, әле бит әле яшь дип, әле ни дип. Бер караганда, яшь дигәндә ул кадәр яшь тә түгел инде. 36 яшь бит инде. Яшь дигәндә без уйлыйбыз инде 20-25 бәләкәй дип. Тәҗрибәсе бар, тыйнаклыгы бар. Шуңа күрә Пәйгамбәрләр яше. Әйе, бер дигән, бер дигән матур яшь, җиңне сызганып, көн-төн эшли торган, теге ир-егет буларак та, дәүләт, милләт кешесе буларак та, шуңа күрә без һәрбер җитәкче белән монда эшләячәкбез. Һәрберегезне җитәкчелек алып барачакбыз, очрашачакбыз, һәрбер тәкъдим буенча Ак калфакмы ул, безнең автономия, бүтән оешмалармы. Бөтендөнья татарлары конгрессының Милли шура рәисе Васил Габделгаяз улы Башкортстан Республикабызның төрле төбәкләреннән җыелган татар иҗтимагый үзәге җитәкчеләренең сорауларына җавап бирде. Безнең Башкортстандагы татар проблемаларына без кайда гына мөрәҗәгать итсәк тә, аларның барысы да финанслауга кайтып кала. Һәрхәлдә без хөкүмәткә каядыр мөрәҗәгать итсәк, безгә әйтәләр, ә бездә акча юк. Менә тапсагыз, әйдәгез, рәхим итегез, диләр. Әмма ләкин кайбердә акча тапсаң да әле ул теге идеология ягы киртә булып утыра. Бүгенге көндә мин Райхан дигән клубны җитәклим. Ул клуб сентябрь аенда узган ел барлыкка килде. Хәзер менә 5 ай инде Райхан клубы эшли. Райхан клубы менә шушы тапшыруны яраткан, аның геройларын яраткан кешеләрдән тора. Мин аны интернетта бер җөмлә белән генә язган идем. Бүгенге көндә 100 100 һәм 100дән артык кеше килә. Клубларга финанслау мәсьәләсен без сездән хәл итүегезне сорыйбыз. Сездә 32 миллион да бар, 100 миллион да бар, миллиард та бар. Мин уйлыйм, менә бу мәсьәләләр ике хөкүмәт арасында хәл ителергә тиеш. Ниндидер матур сөйләшүләр заманында китерде безнең татар театрлары ачылды, матур булды. Шулай бит, безнең Тукайга һәйкәлебез ачылды. Ләкин безгә кирәк җирдә ярдәм итсәгез ие. Безнең дә проектларыбызны грантларга кертсәгез иде, бездәге язучыларның да әйберләрен укысагыз иде. Бик зур рәхмәт сезгә. Бер, бер, бер гаиләдән сораганнар бит, ничек торасыз дип, күгәрченнәр кебек торабыз дип. Ул ничек дигәч, башта беребез тәрәзәдән чыгучы, аннары икенче тәрәзәдән чыгучы дип әйтә. Шуңа күрә мин хактан да менә әйтәсем килә, бик дөрес, бик дөрес. Германиягә баргачтан анда безнең элек Советлар Союзында торган немецлар белән очрашабыз да, алар инде урыслар, менә безгә ди, шулай туры килде ди. Без ди Советлар Союзында булып яшәгәндә безне һәрвакытта да немецлар дип әйттеләр ди. Ха үзебезнең туган якка кайткан Германиягә безгә барсы да урыслар дип әйтәләр ди. Шуңа күрә без бүлергә тырышмадык бервакытта да татарлар Татарстанда, башкорттагы татарлар алар болай дип бүтән җирдә дә һәрвакытта да дөрес эшләргә тырышабыз һәм аны эшләячәкбез дә. Ләкин менә бу тәкъдимнәр барсы да бик уңайлы һәм урынлы дип әйтәсем килә. Безнең монда элек эшләгән җитәкчеләр менә Олег әфәнде дә, Заһир әфәнде дә утыра, бүтәннәр дә монда. Без үз вакытына карап, теге одеялга карап аякны сузарга тырыштык. Татарстан эчендә дә һәрвакытта да шулай матур булмады, әйме, анда да татарларны саклап калырга кирәк иде, бүтән алып барырга иде. Шуңа күрә бүген ситуация инде икенче, һәм безнең инде мөмкинлекләребез бүтәнрәк. Мин менә бу очрашу хактан да шулай, теге мин шул ук бәләкәй генә көнчелек тә кирәк, теге Екатеринбург дигәчтен, мин бит инде аны болай гына тоже әйтмәдем, теге баш миенә бәләкәй генә салып куярга дип. Анда бер абзый тора да, чыкты да әйтә, менә Татарстан шундый бай ди, нефтегез бар ди, бысым бар ди, безгә килегез дә ярдәм итегез. Мин әйтәм, абзый, тукта әле. Свердловскийның бюджеты гомер буе 19 елга хәтле Татарстанга караганда күбрәк булды. Без әле былтыр гына Свердловский бюджеты белән бергә туры килеп, быел аларны үтеп киттек инде. Шуңа күрә без тырышабыз, мен әйтәм. Шуңа күрә бюджет бөтен җирдә дә бар, грантлар да бар, болар да. Ләкин менә урта тоту, татарлар, алар Татарстандамы, Башкортстандамы, Калининградтамы, Свердловдамы, алар бары, барыбыз өчен дә татарлар. Шуңа күрә менә конгрессның төп бурычы һәрберсенә дә бердәм булып, без әйтәбез биш бармак. Кайсы гына тешләсәң дә, барыр авырта, бәләкәйме, олысымы, бөтенесе дә. Менә без дә шулай итеп карарга тиешбез. Һәм инде конгрессның иң төп бурычлары берсе, менә ничек итеп, менә ярдәм итәргә. Ул бездән дә тора. Менә минем әйтәсем килә нәрсә, андый планнар булырга тиеш. Беренчедән, мин бит инде килдем дә, әйдәгез менә ясагыз әле дип әйтмәдем. Бүген бәләкәй генә вакыт кысан булса да, без сөйләштек. Без монда айга бер тапкыр киләбез, Ринат Зинурович киләчәк, Марс Рифкатович киләчәк, мин киләчәкмен. Менә шулай җыелып, безгә карарга кирәк. Әгәр дә мин килдем дә, әйдәгез моны эшләгез, моны эшләгез дип кирәк түгел. Ләкин күтәрелер кирәк, без карарга кирәк. Әгәр дә без әйтәбез икән, бүгенге көндә әйдәгез 1000 ярымлы татар йорты төзибез икән, аның без беләбез бәясен, аның беләсен срокларын, бөтен нәрсәне. Шуңа күрә без бәләкәй генә хыялый булсак та, бүген теге пошагово дип әйтәбез, адым белән карарга кирәк. Менә безгә нәрсә кирәк? Безгә кирәк офиста кирәк, безгә клубларда кирәк, безгә мәктәпләр дә кирәк, безгә балалар бакчасы да кирәк, безгә мәчетләр дә кирәк, безгә китаплар да кирәк, безгә артистлар да кирәк, безгә данлы исемнәр дә кирәк. Менә аларның бөтенесен сез үзегез бергәләшеп, бердәм булып язып, аннары аларны чиратка куеп, адым аша сез дә табырсыз финанс, без дә табырбыз, эшмәкәрләр дә кылышыр, хөкүмәтләр дә бирер бер-беребезгә. Шуңа күрә эшлә, эшли алмый торган эшләр юк. Ләкин алар бездән тора. Һәм аларны аңлап, күреп, үзара чиратка куеп эшләп барырга кирәк. Әгәр дә бүген әйтәбез икән, юк, менә безгә хәзер бысы кирәк. Менә без былтыр берничә формат белән очраштык. Бер караганда, миңа әйткәннәр инде, Альфред әфәнде, әйдәгез күп итеп халык җыябыз дип. Мин әйтәм, минем бу юлы килгәчтен җитәкчеләр белән очрашасым килә иде. Халык җыю ул бик әйбәт, чыктык, аңлаттык, 100 кешеме, 400 кешеме, Нур театрындамы. Мин әйтәм, әйдәгез шулай башларга кирәк. Һәм безнең очрашулар төрле форматта булырга тиеш. Һәм аны сез әйтергә тиеш. Мин килдем дә түгел, әгәр дә мин әйтәм икән, бу конгресс чаралары буенча зурлап, мин әйтәм икән, менә 1000 кешене әйдәгез җыйгыз. Менә күп кенә өлкәләрдә киләбез, без очрашабыз, башлыйбыз да, килә дә бер абзый тора да, Айгөл апа, безгә мәктәп кирәк, мәктәп кирәк, мәктәп кирәк ди. Әйтәм, проблем юк. Әйдәгез ул чагында башлыйбыз. Кулларыгызны күтәрегез әле, мин әйтәм, бу өлкәдә. Кемнәр хәзер үзегезнең балаларыгызны мәктәпкә бирә? Бер кеше дә күтәрми. Мин әйтәм, сезгә ул чагында мәктәп нәрсәгә кирәк? Юк, сез башта мәктәпне ачыгыз, укытучыларны китерегез, аннары инде без уйлый башларыбыз, йөртергәме, йөртмәскәме дип. Мәктәпне япкан вакытта Шунда да каршы килү булмады. Безнең безнең Татарстанда да күп мәктәп каршы килми. Юк, юк, безнең Татарстанда да Юк, юк, безнең Татарстанда да күп мәктәпләрне яптылар. Менә мин э, авыл малае дигәндә, безнең анда 60лап хуҗалык, мин карактан теге горурланып та, икенче караганда тарих яктан да әйтәм. Без өч класс утыра торган идек бергә, бер апа Рәйсә апа иде, чыга иде, бер сәгать эчендә 45 минутта ул беренче класс белән дә, икенче класс белән дә, өченче класс белән дә дәресне алып бара да чыгып китә торган иде. Шуңа күрә бүген бит технологияләр зур булгачтан авыллар 1920 елда Татарстанның 100 еллыгын игълан иткән вакытта бездә булган 2 миллион да 900 мең кеше, аның 76 проценты яшәгән авылда. Бүген 100 елдан соң Татарстанда 3 миллион да 9 мең кеше, 900 мең кеше. 75 процент халык яши район белән шәһәрдә. Авылларда, монда Башкортстанда да шулай, монда да әбиләр генә калды. Яшьләребез кайтмый, балалар юк. Элек без авылга кайтарып, безнеге авылдан, шәһәрдән кайтарып ташый торганнар иде. Малайларны, кызларны татарча белми торган. Без аларны ике ай эчендә татар ясарып кайтарып җибәрә торган идек. Безнең хәзер балаларны кайтаралар, алар безнең әбиләрне марҗа итеп китәләр, әйме? Менә тормыш шундыйга әйләнде. Шуңа күрә без аңлыйбыз бит инде мәктәпләр белән, я, шуңа күрә теге школьный автобус форматлары, бөтен нәрсәләр бар. Шуңа күрә мәктәпләрне җабылу, менә сез дөрес әйтәсез, абзый, әйме? Әгәр дә мәктәпләргә бала Безнең әле мәктәпләр дигәндә хәзер бер 2-3 елдан соң Муса Җәлилнең туган җирендәге мәктәпнең ябылу куркылыгы бар. Чөнки анда кеше калмады, балалар. Анда 18 бала йөри, по-моему. Шундый зур мәктәп төзеп куйды. Укытучыларыбыз бар, китаплар. Теге ул үрнәк тора торган мәктәп. Авылда кеше юк. 18 бала, күпмедер бала йөри, все. Укытучылар әйтәләр, тотабыз инде, тотабыз соңгысына хәтле дип, шуңа күрә ул без аны без бит инде үзебезнең балаларга да современный белем дә бирәсебез килә. Милләтне дә, телне дә саклап каласыбыз килә. Шуңа күрә без әгәр дә ныклап эшләп, аңлап бер-беребезгә рәхмәтле булып, иң мөһиме рәхмәтле булып. Менә нинди абзый, нинди ханым гына торып монда сүз әйтә башлый икән, без аны тыңларга тиешбез. Чөнки ул монда килгән э, безгә ышанып, зурлап, дөрес фикер әйтәме, үткән буенчамы, ниләр белән ул бары безнеке. Шуңа күрә без бер-беребезгә ихтирам белән карарга тиешбез. Без бүгенге көндә бөек зур Рәсәйдә яшәгәндә, хәзер күреп торабыз, яшьләр арасында да. Менә үзебезнең гаиләне дә алганда, име, һәрберебез үзебезнең балалар, оныклар белән бөтен нәрсә бит инде Әле менә кичә сөйләшеп торганда мин әйттем, э, бер караганда зур э, горурлык белән, икенче караганда 90 елларда, мин әйтәм, ул талон алалар, э, ул шешәләрне 20 тиңгә барып пунктларга сдавать иттеләр, бөтен нәрсә. Без бер тормышта үстек. Ә бүгенге көндә безнең, әгәр дә яңа ел үтеп китте, яңа гына ул вакытта әфлисун, мандариннар дисәк, алар бит хәзер безнең көн саен өстәлдә тора. Күп кенә мәсьәләләр төшеп калды. Бер караганда җиңелрәк тә кебек. Ә җиңелрәкләнми, авырая, ныграк авыраябыз, авыраябыз, авыраябыз. Чөнки милләт ягыннан, тел ягыннан безнең үзебездә дә бар. Хөкүмәттә бар, безнең үзебездә дә бар бит. Безне бит барыбызны да авыз, менә бит әле авыз тутырып барыбыз да татарча сөйләшәбез. Чөнки бу безнең буын. Әгәр дә хәзер безнең хәзер президент кайвакытта туктата, теге чыгышлар ясаган вакытта безнең җитәкче чыга да, исәнмесез, хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр. Ну, барыгыз да аңлар өчен хәзер үзем урысчага күчәм дигәч, президент тата, стоп ди, әйдә ди, татарча сөйләш ди. Бүтәннәр дә аңласыннар ди. Ул аннары әйтә, мин сөйли алмыйм инде ди ул чагында. Шуңа күрә ул да әйбәт, ул татар булып калган, ышана бергә, шуңа күрә теге телне белү бик әйбәт, ләкин рух белән татар булып калырга кирәк. Әйдәгез. Хәбәрегез булсын ки, Башкортстан Республикасы Башлыгының хакимият җитәкчесе Александр Геннадий улы Сидякин, Татарстан Республикасы Премьер-министр урынбасары, Бөтендөнья татарлары конгрессының Милли шура рәисен һәм дә Бөтендөнья татарлары конгрессының Башкортстан буенча рәисен, Ихлас мәчетебездә имам-хатыйб Альфред Дәүләтша һәм дә Татарстанның Башкортстандагы даими вәкиле Ранель Рубил улы Зиннәтуллинны кабул итте. Бу очрашуларда киләчәктәге хезмәттәшлек хакында уңышлы, нәтиҗәле сөйләшүләр алып барылды. Бүгенге программабыз шуның белән тәмам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Безләрне карагыз, бергәләшеп карагыз, кабат-кабат карагыз.